Куркуда түгел менә буй бергә әйтәм, шар микән сезгә. Безнең менә Чиста Татар районы, иң Чиста Татар районы Октаныш. Без бит Татарстан Республикасы. Шуңа күрә республикадан да безгә менә программалар, менә бу адымнар салынуда. 4-нче республикада. Ну, тегеләре кебек түгел, безнең именно менә шы татарлыкны саклап калу буенча беренче планда иде. Һәм безнең менә барыбер урыс милләтеннән булган кешегә урыслар күбрәк җыелып яшәгән җирдә комфортныйрак бит инде. Шуңа күрә без теге менә шу татарлыкны саклыйсы килә. Без теге күпләп урыслар монда кайтып, чиркәүләр булуын теләмибез. Мин моны ачыктан-ачык әйтәм. Безнең менә икенче Мәккә кебек дигәндәй, барысы татар булгач, кайдыр яктыртырга димим, безнең шу татарлыкны саклап каласыбызда килә. Но шул вакытта без хөрмәт белән карыйбыз булганнарга һәм желательно без менә тәре куелуны бик теләмибез дә инде. Шул но куялар икән, барыбер теге икенче урыс ягында бүлеп зиратта, анда күпләп теге урыслар күпләп монда кайтуын да максат итеп куймыйбыз. Безнең төп татарлыкны саклау.